Зирәклек күп белүдә түгел, алган белемнәрнең кайсылары иң файдалы булуын белүдә, дип язып калдырган Лев Николаевич Толстой. Исәнмесез, эфирда Белем дөньясы. Алдагы минутларда. Кайнар каникуллар. Ни өчен Казан укучылары ял көннәрендә рәхәтләнеп мәктәпкә йөрделәр? Инженер технологияләрен халыкка тарату. Студентлардан кала, яңа остаханәләр тагын кемнәргә ярдәм итәчәк? Ашатучы киңәш, ата-аналар нинди хәйлә белән балаларын кичке аш ашаткан? Көзге каникуллар тәмам, Татарстан мәктәп укучылары кабат укуга кереште. Әйтеп үтәргә кирәк, башка күп кенә төбәкләрдән аермалы буларак, Татарстан укучыларына яллар озайтылмады, хәтта укыту процессы да дистанцион режимга күчерелмәде. Бу республиканың уку йортларында санитар табибларның күрсәтмәләрен катгый үтәү сәбәпле мөмкин булды. Моннан тыш, Татарстан укучылары өчен көзге каникул вакытында хәтта мәктәп яны лагерьлары да оештырылган иде. Казанда бу соңгы берничә ел эчендә беренче тапкыр гамәлгә ашырылды. Шул рәвешле, инфекция йоктыру куркынычы югары булган кешеләр күпләп җыела торган җирләрдә йөргәнче, балалар ияләшкән коллективта, педагоглар күзәтүе астында булды. Әле мәктәп яны лагерьларына йөрүче балаларны көненә өч тапкыр ашаттылар да, иртәнге, төшке ашлар һәм полдник. Болар барысы да ничек оештырылган иде һәм көзге каникулларда балаларның туклану процессын оештыру канәгатьләнерлек идеме? Мәктәп яны лагерьларының эшчәнлеге белән Казан мәктәпләренең берсендә шәхсән Татарстан мәгариф һәм фән министры үзе танышты. Татарстан Республикасында Рәсәй субъектлары арасында беренчеләрдән булып 690 көзге мәктәп яны лагеры эшли башлады. Аларга 40 мең 24 укучы йөрде. Мәктәп яны лагерьларында балаларның сәламәтлеген саклау төп бурыч булып тора. Санэпид таләпләре буенча төркемнәр бер-берсе белән кушылмый, вакытны аерым үткәрергә тиеш. Казан шәһәренең 102 нче гимназиясе мәктәп яны лагерына 165 бала йөри. Лагерь сәгать иртәнге 9-дан 3-кә кадәр эшли. Балаларны 3 тапкыр кайнар ризык белән тәэмин итәләр. Балалар бик теләп йөриләр, ә мәктәптә Санпинның барлык таләпләре кагъди үтәлә. Элек җәй көне, яз көне була иде мәктәп лагерьлары. Быелны узган бу елгы менә карантин бар, бераз үзгәрешләр кертте. Язгы һәм җәйге лагерь булмаган очракта көзгә күчерделәр. Чөнки балалар мәктәптә теләп мәктәп лагерена йөриләр. И ата-аналарга дагын бик әйбәт, балаларны барыбер караучы бар, балалар бер үзләре өйдә утырмыйлар. Балаларның ялы файдалы үтсен өчен барлык чаралар да күрелгән. Иртән укучылар үзләренең төркемнәрендә укытучы белән зарядка ясыйлар, көн дәвамында төрле уеннар уйныйлар, яңа мәгълүмат үзләштерәләр. Сәгать сигездән тугызга кадәр һәм өчтән дүрткә кадәр дежур группалар эшләве дә каралган. Сейчас такая обстановка сложилась, что на экскурсии мы пока не можем. Шартлар шуны таләп итә, экскурсияләргә без әлегә чыга алмыйбыз. Безнең дәресләр кабинетларда, отряд бүлмәләрендә уза. Безнең педагоглар бик яхшы эшли, программа бик бай. Лагерьның эшчәнлеге белән Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин да танышып узды. Менә шушы вакытта балаларны яхшы итеп тукландыру, алар белән төрле чаралар үткәрү һәм шушы әти-әниләрнең монда балаларны китереп, аларның сәламәтлеге турында кайгыртуы һәм аларның канәгать булуы безгә бик мөһим. Министр балаларның тукландыру системасы эшчәнлегенең әһәмиятенә дә басым ясады, чөнки бу уку елыннан башлангыч сыйныф укучылары түләүсез кайнар ризык белән тәэмин ителә. Татарстан Республикасында 209 мең 235 башлангыч сыйныф укучысы бу мөмкинлек белән файдалана. Республиканың 85 процент мәктәпләре кайнар ризык белән туклануны үзләре оештыра, ә калган 15 проценты килгән ризык белән эш итә. Лагерь вакытында әти-әниләр ашау өчен якынча 190 сум түләгәннәр. Камал, син мәктәп ашханәсендә нәрсә ашарга яратасың? Какао. Какао, май белән күмәч һәм сосиска белән токмач. Туклану буенча әти-әниләрнең һәм укытучыларның сорауларына җавап бирү өчен министерство тарафыннан махсус кайнар линия эшли. Госуслуги порталының башлангыч сыйныфлар өчен бушка кайнар ризык бүлегендәге мөрәҗәгатьләр көн саен тикшерелә. Шулай ук гомуми белем бирү оешмалары базасында укучыларның туклануын контрольдә тоту өчен ата-аналар комиссияләре дә төзелде. Казан радиомеханика көллиятендә яңа остаханәләр ачылды. Хәзер исә студентлар көллияттә ныклы белем алып кына калмыйча, әлеге белемнәрне практикада да кулланып карый алачак. Болар исә сәнәгать һәм инженер технологияләре өлкәсендәге 5 яңа компетенция. Көллиятнең техник базасын яңарту Мәгариф илкүләм проекты ярдәмендә мөмкин булды. Уку йорты грант тотты. Бүгеннән ул остаханәләрне студентларны укыту өчен генә түгел, осталыкларын камилләштерергә теләүче педагог һәм белгечләрнең квалификацияләрен күтәрү өчен дә куллана алачак. Остаханәләр ачылышында мәгариф һәм фән министрының беренче урынбасары һәм безнең иҗат төркеме дә катнашты. 31 октябрь Казанның радиомеханика көллиятендә 5 яңа остаханә ачылу тантанасы булды. Көллият 2020 елны Россия Федерациясе тарафыннан уздырылган мәгарифне үстерү программасы буенча грант ота. Бу инде урта белем бирү йортының Мәгариф илкүләм проекты кысаларында отылган икенче гранты. Остаханәләрне матди-техник җиһазлау WorldSkills-ның инфраструктур битләренә туры китерелеп эшләнелә. 20 ел дәверендә без 5 остаханә ачуы өстендә эшләдек. Алар метрология, инженерный дизайн, работа на универсальных станках, ЧПУ, токарная работа һәм электроника. Татарстан активно участвует в этом проекте. Татарстан проектта актив катнаша. Узган ел безнең өч мәгариф оешмасы җиңде һәм әлеге грантка ия булды. Быел тагын алты. Өстәвенә, бу шактый җитди акчалар. Менә тугыз белем бирү оешмасына җиһазландыруга, мондый лабораторияләрне барлыкка китерүгә 350 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Студентларны яңа остаханәләр ачылуга иң нык шатланган кешеләр дисәң дә ялгыш булмас. Бу көллияттә укыганнар WorldSkills бәйгеләренә ныклап әзерләнәләр һәм зур уңышларга ирешәләр. Әлбәттә, бу казанышларда укытучыларның да роле бик зур. WorldSkills'на карасан, анда бит берничә модуль. Беренче модуле монтаж, сборка и проектирование печатных плат дип атала. Икенчесе бара схемотехника и программирование, өченчесе диагностика поиск неисправностей. Безнең балалар менә кем WorldSkills'ла катнаша, алар берсе дә иписез май белән калганы юк. Яңа ачылган остаханәләр югары квалификацияле белгечләр әзерләүдә һәм аларның практик яктан нәтиҗәләрен тикшерүдә зур роль уйный. Шул ук вакытта остаханәләрдә топ-50 һөнәрләре буенча белем бирү программаларын гамәлгә ашыруны тәэмин итүче педагоглар, оешма эшчеләре квалификацияләрен күтәрә, ә олы яшьтәгеләр һәм мәктәп укучылары яңа белем ала алачак. Чара бәйрәм концерты белем бирү өлкәсенә зур өлеш керткән укытучыларны тәбрикләү һәм көллият директорының чыгышы белән тәмамланды. Балаларны тәлинкәдәге ризыкларын ничек ашатырга? Бу ата-аналарның мәңгелек проблемасы булып калыр ахры. Әмма бу мәсьәләне яшь әни чишәргә алынган һәм аның киңәше тиз арада интернетта популярлык казанган. Мәгариф һәм тәрбия дөньясын кайнаткан интернет киңлегенең иң кызыклы яңалыклары турында Нияз Рахман сөйләп китәр. Аның кызыклы тәнәфес рубрикасын рәхим итеп карагыз. Сәлам, дуслар, каникуллар тамам, укулар башланды бит. Җиң сызганып яңа елга кадәр укыйсы хәзер трансформер мәктәп һәм робот бала караучылар турында хыялланучы әти-әниләр. Бу һәм башка интернеттагы кызыклы яңалыклар хакында алдагы минутларда. Үз тавышыңны бир, сәхифәне рәсми хәбәрләрдән башлыйк әле. Татарстанлылар 2021 елга Мәгариф һәм фән министрлыгының өстенлекле бурычлары өчен тавыш бирә ала. Исегезгә төшерәбез, тавыш бирү дәүләт хакимияте башкарма органнарының максатларын һәм бурычларын халык алдында формалаштыру һәм аларның үтәлешен иҗтимагый контрольдә тоту проектын гамәлгә ашыру кысаларында үткәрелә. Беренче этап барышында министрлык тарафыннан экспертлардан тәкъдимнәр җыю гамәлгә ашырылды. Иң мөһим максатлар һәм бурычлар исемлеге проекты формалаштырылды. Иҗтимагый совет утырышында 2021 елга өстенлекле бурычлар буенча 15 тәкъдим инде әзер. Аларның иң мөһимнәрен татарстанлылар билгеләячәк. Сез дә читтә калмагыз. Министрлык сайтына кереп, тавыш биреп чыгыгыз әле. Мы голосуем за страну, ради которой работаем и хотим передать нашим детям и внукам. Потому уверен, каждый из вас, принимая столь важное решение, думает прежде всего о своих близких. Онлайн бала караучыларга ихтыяҗ арткан пандемия вакытында мондый төр тәрбиячеләр аеруча популяр ди белгечләр. Чөнки сабыйның кулына гел гаджетлар тоттырып мультфильм карату гына дөрес түгел. Аны башка төрле формада кызыксындыра да белергә кирәк. Нәкъ менә бу очракта онлайн бала караучылар ярдәмгә килә. Бер сәгате якынча 300-450 сум тора икән. Балаларның күңелен күрәләр һәм төрле юнәлештә булышырга да мөмкиннәр. Бу рәсем ясау, бию һәм башка төрле чаралар. Иң мөхиме, бала гаджетны тәрәзәдән генә тотып атмасын. Онлайн булгач, төймәсе дә аның кулында бит. Ә менә кайбер әти-әниләр тагын да арттырып җибәрә. Алар хәтта үз сабыйларын карауны робот тәрбиячеләргә тапшырмакчы. Һәм бу шаяру түгел, сораштыручылар күрсәткәнчә, 24-тән алып 39 яшькә кадәр әти-әниләрнең 66 проценты моңа әзер дип белдерә. Чарада 2001 баласы булган кеше катнаша. АКШ, Бөек Британия, Һиндстан, Кытай һәм Бразилия илләреннән 400 кешене сораштыралар. Робот тәрбиячене үз фатирында күрергә теләүчеләр саны Кытайда һәм Һиндстанда 81% тәшкил итә икән, Бразилиядә 73, Бөек Британиядә 68 һәм 54% Америка Кушма Штатларында. Тик менә ничек курыкмыйча үз сабыеңны роботка калдырып китәсең инде, ә? Бу әти-әниләр әллә ялкау, әллә инде үз өсләреннән җаваплылыкны алудан курка, аңламассың. Я твоя няня. А что мы будем делать? Я буду тебя учить, воспитывать. Во мне все заложено. Вот и хорошо. Мной надо заниматься. Трансформер мәктәп, аны кая барлыкка килгән дип уйлыйсыз? Әлбәттә, иң экзотик илләрнең берсе Камбоджада. Ул пыяла һәм агачтан торган трансформер мәктәп. Батамбанг дигән шәһәрдә. Бинаның үз территориясе юк, чөнки ул торак йортларга якын урнашкан. Җирле халык уку процессын күзәтә һәм хәтта анда катнаша да ала икән. Хәзер укучылар гибрид режимда укый, дәресләрнең бер өлеше читтән килгән студентлар һәм волонтерлар алып бара, ә калган дәресләре дистанцион рәвештә уза. Шулай итеп, бу шактый экономия диләр. Бинаның стеналарын күчереп була, тәрәзәләр, полкалар, шкафлар хәрәкәт итә торган. Балалар уку киңлеген трансформацияләү белән турыдан-туры үзләре дә катнаша. Архитекторлар региональ үзенчәлекләрне искә алып төзегән, чөнки монда су басулар еш була, шуңа күрә укыту бүлмәләре икенче катта, ә беренчесендә саф һавада уку һәм аудиторияләр урнашкан. Мәктәп эшләмәгән көннәрдә аны җирле базар буларак та кулланалар икән. Менә сиңа мә, чын трансформер бу. Бүләккә әкияттәге урам. Лондонда яшәүче Дилан исемле бер ир кеше кызын шаккатырмакчы була. Туган көненә ул гаҗәеп бүләк әзерли. Гарри Поттерда булган тылсымлы урамны төзи. Туган көненә туры китерү өчен әти-әни берничә ай дәвамында гардероб бүлмәсендә гаҗәеп эшләр башкара. Кызы белән качкычлы уйнаган вакытта кечкенә Элла нәкъ менә шул бүлмәгә керә һәм сүзсез кала. Гарри Поттерда булган кәкре урамга эләгермен дип күз алдына да китерә алмый ул. Хәтта әтисенә бу урам мәңгегә бездә калсын әле ди. Хәзер шкаф артындагы бу урамны Элла урамы дип йөртәләр икән. Добро пожаловать в Косой переулок. Ашасаң лайк, сүз чираттагы TikTok геройлары хакында. Бу юлы үзәктә өлкәннәр. Гадәттә без балаларны ничек ашатырга дип баш ватабыз, алар бит кәнфит һәм печеньега тизрәк үрелә, ди Дарин Николь үз язмасында. Тик алар бары тик аш тәлинкәләрен бушаткач кына ашарга мөмкин. Ул тәлинкә бушаганчы өстәлдә торачак, тамаклары ачкач киләчәкләр, ди алар. Интернет дөньясы бүген менә шундый яңалыклар алып килде. Очрашырбыз. Кайбер чыгарылышларыбызны кабат карыйсыгыз киләме? Яисә сезне ниндидер тема кызыксындырдымы? Безгә социаль челтәрләрдә языгыз, комментарийлар калдырыгыз, үзегез турында кызыклы вакыйгалар турында сөйләгез. Алган белемнәрне эшкәртер өчен аларны аппетит белән кабул итәргә кирәк. Анатоль Францның менә шундый күңелле һәм кызык гыйбарәсе белән тапшыруыбызны төгәллибез. Киләсе очрашуларга кадәр.